الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن، خلق فسوى وقدر فهدى، بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعث الله بين يديه سعة بشيرا ونذيرا، ودع إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين، وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حرمات المؤمن مسلمان نار غزيزين قرداش تربس بارشا وزندا البتة شوشة مبارك بلغان ساعات لردى جمعة وقت لاربزدا Ярдәм мәчетенә без инде сезне күрергә бик шат. Аллаһ Раббыбыз шушы изге гамәлләрнә мөбарәк булган җомга сәгатьләренә хәйрле кылсын. Барчагызга да сәламли булса, саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Аллаһ тәнен сәламе, рәхмәте һәм әлбәттә инде мәгъфираты булсын һәр барчабызга да. Шушы мөбарәк булган сәгатьләрдә Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sizlarga toru qalib shukrana saflarına basıp indi yuq vaqtlarına bar itib yaraq aralarına yaqin etib hurmatli mu'min musulmanlar ushbu muborak bo'lgan soatlarni Alloh taolo xayrli qilsin. Biz bilamiz shushi jumg'ada bik ahamiyatli bir vaqt bir mezgil bor. Agar da indi biz duo qilsak shu duolar qabul qilinadi. Әмма дә ләкин без белмибез кашан ул. Вакыты билгеле түгел. Әмма без беләбез ул җомга, һәм шушы җомга сәгатьләребезне дуа кылып, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, тормышны алып барсак иде. Инде Расулебез саллаллаһу алейхи ва саллям үзен хадис шәрифләре белән, хәмине тормышы белән безгә күрсәтә, ничек дөрес итеп тормышны алып барырга. Әлбәттә Rabbimiz Allah Kur'an-ı Kerim'de mümin Müslüman kişisi nindi hem nişik turmuş olup barğa deyir. Gayla qırğanda gayla bile nindi münasebet bulurğa deyir. Hem şulay oq bağlar bolsa şu bağlarına nişik terbiyelerge bütün nimetlerini bütün elbette indi ahamiyetli nimetlerini hem indi muhim bolğan elbette indi adam balasına qoğılışlı bolğan мәгълүмәт шунда җыелган. Аллаһ Раббыбыз Коръани Кәримдә булай ди: "Аъузу биллаһи минә шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Аллази халакал маута вал хаята лиябллуукум айюкум ахсану амала, ва хувал азизул гафур." Шуннан да менә бу тормышны әгәр дә инде карасак, аңласак, Аллаһ Раббыбыз адам баласына барлыкка китерә. Qaysızlığız di, yaxşıraq gəməlini qıla. Əlləzi xalaqal maut vəl həyat, yəni şuşu turmuşunu, xəm ahirətini, xəm bu dünyanı Allah Rabbimiz barlıqqa getirə. Həm indi qari imtihan, nişik ədən balası yaşı, dürüst mü, yok mu? Bu dünyada mı tırışa? Яки ахирет өчен торышы. Әмма Расулыбыз безгә аңлата, бу дөньяны онытмагыз ди, һәм ахиретне онытмагыз. Һәм Аллаһ Раббыбыз дәвам итеп шушы аятны нәрсә ди? Ул үлемне һәм төрлекне, ягъни тормышны барлыкка китерүче. Һәм һәр нәрсәнең үстен воярлы каучыдыр. Аллаһ Раббыбыз безгә карый. Безнең төп максат Аллаһ Таның ризалыгын алу. Һәм әлбәттә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең тормышы белән безгә күрсәтә. Күрсәтә нәрсә? Ничек әйбәт, матур һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дуа кылып, шатланып, матур тормыш алып барган. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръани Кәримдә әгәр дә инде ниндидер бәлә-каза хәсрәт килсә, ниндидер шатлык килсә, аңлата безгә. Без нәрсә эшләргә тиешле булабыз?
Дуа кылып, Аллаһка шөкер, әлхамдулилла, Аллаһ тәгаләгә тәвәккәл кылып, тапшырып, тормыш дәвам итә. Һәм инде Коръәни Кәримдә Аллаһ Раббыбыз тан бер аятны алсак, булай ди. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ Дәреслектә Аллаһ Раббыбыз безне җәмәгать сыный. Бу тормыш сынау. Әлбәттә сезне Аллаһ Раббыбыз куркыта бөтен безне. Үлем белән, кайгы-хәсрәт белән, шатлык белән, һәм шушы шатлыкны һәм кайгыны адам баласы ничек кабул итә анардан тора. Мал-мөлкәт, балалар һәм инде ризык белән Аллаһ Тәгалә сезне куркытырмы? Сабыр итүче кеше, әлбәттә, ул сабыр итә. Аллаһ Тәгалә бәлә каза хәсрәт җибәрә һәм карый. Бу сабырлык җәмәгать бик гүзәл әйбер. Бик матур әйбер. Чөнки бөтенебез кирәк вакытта сабыр итә алмыйбыз. Аллаһ Раббыбыз дәвам итеп әйтә, ул сабыр булучыларга берәр авырлык килсә, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дуа кылып ялвара икән. Без Аллаһ Тәгаләнеке һәм аңарга кире кайтачакбыз. Аллаһ Раббыбызны бар итте, ягъни безнең ризык бар. Әгәр дә Аллаһтан ниндидер авырлык җибәрә, әлбәттә инде авырлыктан соң без беләбез, җиңеллек була. Инна маъал усри юсра. Иң беренче авырлык, авырлыктан соң җиңеллек. Аны онытмыйк. Авырлык килде икән, безнең баш ката. Карале гомр буе шулай була икән. Юк. Аллаһ та әйтә, инна Аллаһа маъас сабирин, дәреслектә дә Аллаһ кем белән, кемнәрне белән, кем сабыр итә. Кем сабыр итә белә. Фасбир сабран җәмил сабырлык бик матур әйбер. Сабыр иткәндә дә мөэмин мусламан кешесе нинди ул гүзәл, чиста, пак, матур күңел белән, кыяфәт белән сабырлык та шулай булырга тиеш. Фасбир сабран җәмилә, гүзәл һәм матур сабырлык белән сабыр итегез, ди Аллаһ Тәгалә. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Шушы аятны без беләбез, әгәр дә шушы тормышта ниндидер кайгы килсә, һәм күп очракта безнең дуслар, кардәшләр, мөэмин мусульманнар вафат икән шушы дуганы укыйбыз. Аллаһка ялварабыз: «Я Раббым, бөтенебез, бөтенебез кире кайтачакбыз. Беркем дә мәңгелеккә килмәгән. Әмма тормышта Аллаһ Тәгалә безне сыный, һәм шушы сабырлык ул булырга тиеш». Аллаһ Раббыбыз әйтә, кем сабыр итә шуларга Аллаһ Тәгаләдән тарафыннан ярлыкау, мәрхәмәт һәр вакыт булачак, ди. Дөреслектә алар туры, дөрес юлда булучылар. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмне без мисалга алыйк. Таиф шәһәренә барган вакытта җәмәгатьне, халыкны дингә өндәгән вакытта бөтенебез беләбез. Куаннар пәйгамбәрне. Ташлар белән атканнар. Канга баткан пәйгамбәр уйланып дуа кыла икән. Һәм без аны беләбез, фәрештә килә һәм әйтә: «Эй Аллаһның илчесе, әгәр дә син дуа кылсаң, юк итәбез хәзер», ди. Бу шәһәрне юк итәбез. Ике тауны берләштерәбез дә бетте. Әгәр дә безгә бер кеше нинди сүз әйтсә, «Кара әле, бу миңа сүз әйтте бит.
Ничек шулай әйтә белә ул? А, кан китте шулай бит инде. Хәзер тагын күбрәк сүз әйтәбез. Сүзгә сүз китте, бәхәс китте. Ай, шайтан Аллаһка шөкер ди. Әйбәт икән бу. Дәвам ит. Әмма юк. Авыр хәлдә канга баткан Расулебез бер мизгил дуа кыла битте. Хикмәт. Хикмәте нәрсәдә? Сабыр итә белә вакытында. Менә гакыл бит инде башкача эшле җәмәгать. Әгәр дә кызабыз бит инде шулай бит инде ниндер мәсьәлә килеп чыкса. Кызган вакытта ай хай авыр сүзләр, каты кирәкмәгән сүзләр китә. Һәм инде бер вакыт узганнан соң аңлыйбыз, а башкача хәл итеп була икән бу мәсьәләне. Расулебез әйтә, юк, кирәкмәй ди. Дуа кыла икән Расулебез, һәм беләбез бүгенге көндә Таиф шәһәрендә галимнәр. Беләсезме хикмәт? Әгәр дә Расулебез дуа кылып, «Я Раббым, карале, мине мисыл иткәннәр, мин канга баткам, мине ишетмиләр, юк ит аларны» дип әйтсә, бетте. Киләчәк юк. Әмма юк, Расулебез шулай эшләмәде. Без шулай ук икенче мәсьәләне, мисалны без күтәрә алабыз. Аның янәшәсендә шулай бит инде һәр вакыт чүп-чырларыннан чыккан менә кардәш исламны кабул итте ул. Без беләбез аны. Һәм инде намаз укыганда бөтен тирәләрне анарга ыргытканнар, ул җәмәгать сабыр итә. Ә без сабыр итә белмибез. Ну, чагыштырсак, үзебезне һәм Расулебезне. Расулебезгә безгә ул бит инде мисал, үрнәк, анардан өйрәнәбез бит. Шул ук кеше, ә без уйласак иде. Аллаһ әйтә, «Ля юкәллифуллаху нәфсан иллә вусаха». Бу авырлык бөтенебездә бар. Һәрбер кешедә авырлык бар. Әмма күтәрә алырлык авырлык. Һәр вакытта да без аны күтәрәбез. Без беләбез, сабыр итәргә кирәк, кабул итәргә белергә кирәк. Күтәрә алмаслык авырлыкны Аллаһ тәгалә беркемгә дә беркайчан да җибәрми. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә үзе әйтә: «Ля юкәллифуллаху нәфсан иллә вусаха». Авырлык килсә, әй адәм баласы, бел, син аны күтәрә аласың. Әгәр дә күтәрә алмасаң, Аллаһ тәгалә сиңа беркайчан да бирми бу авырлыкны. Без беләбез, сахаби икрамнар, әгәр дә авырлык юк икән, кайгы хәсрәт юк икән, ай-хай, әй Аллаһның илчесе нәрсә булды? Раббыбыз безне онытты, нигә авырлык җибәрми дип сорау куйганнар, сорау биргәннәр. Ә без җәмәгать ничек? Әгәр дә безнең ак матур тормыш барса, әйбәт кенә, кайгы килмәсен әле, кайгы килмәсен әле. Яшел ут янсын әле, яшел ут янсын әле. Җәмәгать авырлык ул хас дигән әйбер ул булырга тиеш. Авырлыкны үтәп, без шушы дөньяга, тормышка без башкача карыйбыз. Һәм Аллаһ тәгалә биргән нигъмәтләргә, һәм шушы авырлыкны җиңе итеп хәл иткән вакытта аңлыйбыз Аллаһ тәгаләнең кыдрәтен, нигъмәтен. Шу вакытта гына. Аллаһ тәгалә бирә икән, Аллаһка шөкер. Аллаһ тәгалә бирә икән гомер. 50 ел, 20 ел, 30, 40, 90, күпме бирә, шул бирә. Әмма тормышны, дөньяны шулай бит инде алып барган вакытта дөрес итеп. Менә Аллаһ каршында, әлбәттә инде мөэмин мусульман булып, гамәл гыйбадәт кылып, сабыр итеп тормышны алып барган. Шул вакытта гына Аллаһ да безне ташламас, калдырмас бер кашанда. Әмма бездән тора. Үз-үзебезне шиктән шулай бит инде чыгармыйк.
Үзебез хәл итәбез. Үзебез аңлыйбыз. Мәсәлән, эш булсын. Эште аңлыйбыз, әйе, эш вакыты, анда барырга ярамый. Менә, аһа, обед вакытларында ашап була. Аңлыйбыз. Аннары, әгәр дә тормышны алсак, гамәл, гыйбадат, фарыз, сөннәт, ваҗиб, башка әйберләр бар, курбан, ураза. Ә монда инде үзебез фикерлибез, аңлыйбыз, чагыштырабыз, нәрсә безгә хәйлле. Әмма без белмибез. Чөнки фарыз булган әйбер ул мәҗбүри. Әгәр дә без Аллаһка ышанабыз икән, ул хак. Без Аллаһ Таалагә тәвәккәл кылып яшәсәк, шул вакытта гына гүзәл һәм матур сүз чиста шулай бит инде сабырлык хисе безгә әлбәттә инде ул калиптә һәм дөньяда ул һәр вакыт күренә. Шуның өчен җәмәгать шушы сифатны онытмыйк. Сабыр итеп, Аллаһка дуа кылып яшәргә, әмма дә ләкин кайбер очракларда җәмәгать әйтергә кирәк. Әйтергә кирәк. Дустым, кардәшем шулай икән. Җәмәгать ул дөрес түгел. Мин сабыр итәм, әмма дә ләкин менә минем фикерем шундый. Чөнки Аллаһ та безне барлыкка китерә икән. Без бөтен без кешеләр. Безнең нәфис, күзләр, аяклар, агъзалар кирәк икән гаилә, кемгә гаилә кирәкме? Бер дуа кылабыз, бөтенебез тынычлык сорыйбыз. Иман байлыгын, Аллаһтан ниғмәтен, кудрәтен сорыйбыз. Шуның өчен җәмәгать сабыр итеп, менә әлбәттә озакланы курбан вакыты җитә. Хаҗ сәфәренә чыгалар кешеләр. Менә анда да сабырлык кирәк бит. Аңа да дөрес ният кирәк бит. Җитәкчеләр нәрсә ди? Әй хаҗилар, сабыр итегез. Сезнең исемегез сабыр. Кем уларыгыз сабыр? Шушы сабырлыкны онытмагыз ди. Һәм гарәпләрне алсак, алар сабыр иткән вакытта менә шулай дип әйтәләр, сабыр итегез ди. Сабыр итегез. Бер мизгел сабыр итегез, ул бетә. Озак түгел. Сабыр итәргә белергә кирәк. Шуның өчен җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә хәйрле гомерләр, хәйрле тынычлыклар, хәйрле иминлекләр бир. Әлбәттә инде дуа кылып, Аллаһ каршысында мөэмин мусульманнар буларак, гамәл һәм гыйбадәтләребезне үтәп, тыйган гамәлләрдән тыйылып, сабыр итеп яшәргә Аллаһтан барча абзада насыйбысын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ас-самиу ад-дуа.